Спойлер анда бик көп силер болашак. Кора тәнлелер дә ортадыр. Идегез кирәкмәгән әйбергә бәйләнмик. Ошагыз өйгездә генә зинһар өчен оша бирмәгез әле теләсә кайларда. Юк, псилер карыйбыз. Сәлам, яңа ел белән сине рәхмәт. Һаман монда минем белән булганың өчен рәхмәт. Миңа бу хәбәрләрне җыеп, синең каршыңа чыгып сөйләгән өчен рәхмәт. Рафаэльгә моны төшереп монтажлаган өчен. Тагын кемгә рәхмәт әйтәсе бар минем? Юк, бетте. Хәзер хәбәрләр, киттек. Арагызда 2020 елны сагынучылар яки ул елда булган төп вакыйгаларны истә калдырырга теләүче кешеләр булса, алар өчен Mesh раскраска әзерләгән. Раскраска гади түгел. Анда 2020 елда булган төп вакыйгалар тупланган. Анда Михаил Ефремов белән булган ДТП да, Little Big-ның Евровидениегә әзерләнүе дә, Норильсктагы катастрофа да, экологик катастрофа, шул исәптән TikTok та һәм башка бик күп әйберләр дә тупланган. Менә шулай карандашларыгызны әзерлисез дә, чыгартасыз шул раскрасканы һәм искә төшерә Аллага шөкер үтте бит бу дип һәрберсен шулай барлап, искә төшереп буяп утырасыз. Юк, тагын да яхшырак булачак, әгәр дә сез бу раскрасканы хәзер буямасагыз, каядыр алып куйсагыз бер читкә һәм балаларыгыз, онукларыгыз тугай шулай чыгарып саласыз да. Менә хәзер 2020 ел дип аталган дәрес сиңа. Анда синең оногың буяп утыра, син шулай сөйлисең: "Менә балам, бу TikTok, ул шушы елларда иң популяр приложениеларның берсе иде һәм тиктокерлар карантин вакытында көрәк акча алдылар" һәм башкалар. Әлеге раскрасканың сылтамасы булачак видеосында. Бәйрәмнәрдә, аеруча яңа елда агулану ниндидер табигый бер шикелле инде без аңа ияләшкәнбез, чөнки 3нче көнгә салатны да ашап куясың, анда берничә көнлек кыздырылган тавыкны да ашыйсың, әрәм булмасын дип, һәм аннары агуланасың. Анда оливьедан, сельдь под шубайдан без инде андый әйбер көтә алабыз, әмма азбука вкусадан сатып алынган күркә итеннән кем андый гамәл көтә алыр иде? Кыскасы, Мәскәүдән бер егет азбука вкусадан күркә ите сатып ала, аны пешереп ашый һәм аннан соң аңа начар була. Шул кадәр начар була, аны ашыгыч ярдәм машинасы белән больницага алып китәләр һәм күпмедер вакыт ул капельница астында ята. Бу хәлдән соң азбука вкусага мөрәҗәгать итә, бу хәлне аңлата, алар җитәләр, нәрсә көтәләр? Ярый, экспертизага җибәреп карыйбыз әлеге тавык итен диләр, әмма экспертиза нәтиҗәләре каядыр билгесезлектә югалып кала һәм алар егеткә әлеге күркәнең бәясен, ягъни 350 сумны кире кайтарырга тәкъдим итәләр. Бу вакыйгадан мораль нинди? Ошагыз өйгездә генә зинһар өчен оша бирмәгез әле теләсә кайларда. Юк, мораль мондый түгел. Бу хәлдән соң азбука вкусага карата ниндидер чаралар күрелер һәм моны былай гына калдырмаслар дип өмет итәбез, чөнки азбука вкуса ул арзанлы җир түгел. Ничектер син пятерочка магниттан бәлки андай әйбергә бәлки аптырамас та идең, монда син от бәясе чыгарып саласың кичкенә ит кисәге өчен һәм шуннан соң да агуланасың. Кыскасы, бу хәл былай гына калмас дип өметләнәбез. 2020 ел барыбыз өчен, күбебез өчен диярлек катлаулы, аеруча финанс ягыннан катлаулы ел булса да, бөтен кеше өчен дә ул авыр ел булып чыкмаган икән. Россия миллиардерларының еллык кереме 14 миллиард долларга арткан. Менә бөтен кешенеке ул шундый авыр ел буларак узган булса, бөтен кеше өчен дә ул шул кадәр моңсу булыр иде. Монда менә кемнәр өчендер ул шундый яхшы ел булган, шундый керемле ел булган. Идегез ул кешеләр өчен сөйник. Менә күрәсезме, елмаюымны тыя алмыйм, ничек рәхәт миңа хәзер, ничек сөйнәм мин. Идегез сез дә минем белән хәзер сөйнегез. Хәзер сезгә табышмак. Менә монда Холодное сердценың беренче һәм икенче өлешләреннән кадрлар бирелгән һәм әйбәтләп игътибар белән карагыз, анда нинди сәер үзенчәлек табырга була. Видеоны паузага куеп тора аласыз. Кыскасы, Холодное сердценың беренче өлеше белән икенче өлеше чыккан арада, шул вакыт аралыгында әлеге патшалыкта яшәүче халыкның яртысыннан артыгы диярлек бик яхшылап кызынган. Нәрсә әйтәсең инде? Бәлки аларга кунакка килгәннәрдер, кара тәнле кешеләр күпләп. Анда бит инде беренче өлешендә алар боз патшалыгында яшиләр, икенчесендә алар боз өретелә һәм алар табигый үзләре моңарча яшәгән җирдә яши башлыйлар. Һәм шуңа күрә кара тәнлеләр дә ортадыр. Идегез кирәкмәгән әйбергә бәйләнмик. Һәм ахыргы хәбәр, мин бу хәбәрне бик көттем, аны махсус рәвештә ахырга калдырырга тырыштым, чөнки анда ахырында бер
bir kızıklı әйбер болашак, спойлерында бик күп писилер болашак. Кыскасы, Ярославль өлкөсүндө bir исерек ир егет түп шыршыга менә иң шунаук менә андагы уенчыкларны җимерә, йолдызны атып бәрә, атыннан ишелепчә, ул иргә бер нәрсә дә булмый, ул исән сау, халыкка бәйрәм була, күңелле була, кул чабалар, сөенешәләр. Һәм бу ир егеткә карагач, миңа писилер искә төште. Ничек алар шыршыны бәреп төшерәләр. Һәм бу ир егет миңа калса үзен шундый писи дип тойгандыр. Һәм аның писи тәнендә булып карыйсы килгәндер, һәм шуңа күрә ул шул шыршыга үрмәләгәндер. Хәзер писилер карыйбыз. Тик аңарчы, шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.